Минем бары тик беренче сорау ул да булса, сез менә булай еш күрешеп, шәйләр ичеп, аралашып утырасыз микән? Еш дип әйтергә була, алар сирәгрәк килә инде, аны мин күбрәк барам аларга, аныкларында күрергә, шуңа күрә очрашабыз алай. Димәк инде әни белән аралашу гомумән Лилия өчен тансык түгел. Вакыт табыла инде. Әлбәттә табабыз инде, әгәр дә очрашырга тапмасак, әлбәттә SMS-калар белән яки шалтыратышабыз. Менә әни әйткәнчә, ешрак ул безгә килә, аныкларын сагынып, бәлки минен дә сагынадыр инде. Шулай дип күрешәбез бергәләп. Без Лилияны беләбез, кичкенәдән шундый шук, бөтен җирдә өлгерә торган, нәрсәгә алынса да барысында эшләп чыга торган кыз икәнен белдек инде. Балачактан менә без белми торган сыйфатлар Лилиягә ниндиләр иде икән? Кичкенәдән ничек дип әйтим микән инде? Башта җырламыйм диде бит инде ул. Көчкә җырлаттык без аны 6 яшендә. Шуннан әзрәк йөрде инде бу. Шап китте бугай. Аннан инде цирковой артистлар белән эшләгәч ул цирк студиясенә йөреп алды инде. Аннан Колон киносы чыккачтан восточный биюләр бийде. Мәктәптә дә актив иде инде, КВНда, биюдә, спортивный ниләргә, ярышларга да ул бара иде. Президент сайладылар мәктәпләрендә, бик зур көрәш булды инде, көрәштеләр. Анда да җиңеп чыкты. Бик вакыт ялап шулай. Менә, мәйтәм, синнән башка кеше юкмы соң ул мәктәптә дидем. Әле аннан соң гастрольгә алып китәбез. Әле укып чыкты медальгә. Җыелышларга да йөрдек инде. Берничә җыелышка баргач, укытучылары мактагач инде мин анда да горурланып отырдым әлбәттә. Менә әйтегез әле. Гөлдәния аны без гомумән артист буларак беләбез. Менә ул нинди әни икән? Менә син әйт әле. Бик яхшы әни. Инде башка туганнарым белән чагыштырам инде, мәсәлән, кемнәр икәнен әйтмим инде. Аларның да балалары бар һәм менә тәрбия биргәндә әни әйтеп китте инде, ул бик тиге каты булмадылар әти белән, алар миңа карата. Мин теге нәрсә уйладым, ничек теләдем, шулай эшләдем. Миңа шул теге иркенлек бирделәр инде, сайлау мөмкинлекләре. Менә ул ягы минем уйлавымча бик мөһим. Хәзер мин күз алдына да китерә алмыйм, үземнең балаларымны ничек тәрбияләрем микән, чөнки хәзер заманасы да икенче. Шуны хәтлек ирек биреп, тәрбияләү әлбәттә куркыныч. Балаң, мәсәлән, ул начар юлдан китергә мөмкин. Син аны берничек тә белә алмыйсың, әйтә алмыйсың. Менә инде Аллага шөкер, йөзләренә кызыллык китермәдем бугай. Шуңа күрә менә минем уйлавымча бу бик мөһим әйбер, менә шушы иркенлек, сайлау мөмкинлеге бирү балага. Хәзер инде Лилия үзе дә әни, балалар үстерә. Сез инде карап торасыздыр, кырыйдан булса да инде бергә булган чакта да балалары белән ничек аралаша, ничек тәрбияли. Янына килеп, Лилия менә булайрак ит, киңәшләр бирәсезме? Менә булай итмәскә кирәк. Ул минде бик нык жарата. Мин әйтәм, телне өйрәтергә кушам менә. Телне урысча, татарча инде булай сөйләшәләр балалар. Артык иркәләргә түгел инде, әйтәм, әзрәк эләктергә дә кирәк. Малайлар бит әле ул, кыз ярар. Шуңа күрә кемнәндер бары куркып торырга тиеш дип уйлыйм баланы. Ана күңеле балада, бала күңеле далада диләр бит инде. Мин менә булай гына әйтмәдем, кайчан булса да менә Лилия өчен бик каты борчылганыгыз бармы? Менә нинди булса бер нинди булса бер эш буенча йөргән чакта. Ой, берсе бигрәк нык истә калды, бик борчылдым. Әнә шул Америкага җибәрдем дидем бит. 2009 елда студент вакытта ул 4-нче курста. Барып җиткәч тә әйтәм, звон итит. Анда бит теге 12 сәгать вакыт буенча аерылып тора инде. Иртән шалтырады, телефонны тавыш ишетелмәде. Шуның белән бетте инде. 2 көн шалтырау булмады. Мин менә йөрәгем шартлый дип тора, менә шундый состояниедә идем. Институтка барып нәрсәдер эшләргә кушкан идем, бардым инде. Бардым, кызлар, дус кызлар инде. Мәйтәм, җавап юк, хәбәр юк, дим, үзем җылый башладым. Аэропорттан шалтыратып карадым, Нью-Йоркка килгәч. Менә үзелә иде, теге таксофоннар тора иде анда, шул аэропорт эчендә инде. Әле бит анда сим-карталар алу, андый, вакытта булмады аларны аларга, чөнки мин бер штатка барырга тиеш идем эшләргә, анда шалтыраттым, алар миңа әйттеләр, гафу итегез, эш юк дип инде, бу теге
договорлары дөрес булмаганмы, нәрсәдер килеп чыккан инде. Һәм мин инде нәрсә эшләргә белмәгәнлектән бер кыз белән танышып, гомумән икенче штатка киттем, Вирджиния Бич штатына. Шуңа күрә менә шул вакытта теге юлда булып, ничектер вакытта булмады. Аннары инде бер көннән соң теге анда урнашканнан соң, торырга җир тапканнан соң инде теге сим-карталар алып, шулай итеп шалтыраттым. Ниһаять. Гөләне апа, Лилияның тавышын ишеткәч, инде сез гомумән тынычланып киткәнсездер инде. Яисә нигә трубканы алмады, ник шалтыратмадың, ник элемтәгә чыкмадың дип әрли башладыңыз микән? Әрләгәнмендер дә инде. Мин бит шалтыраттым ди. Но мәйтәм бит тавышың ишетелмәде. Нәрсә уйлап ятмак кирәк монда. Кыз туды дигәч, үзем ятам, шатлыгымнан җыладым. 2 малайдан соң кыз туар дип уйлаган идек. Өченчесе дә малай булды. Әйсәннең Сәләтин дә әтисеннән күчкән дип уйлыйм мин. Шулай ук үземнең әним дә матур җырлый иде әбисе Ләйсәннең. Менә хәзер инде мин сезгә кичкенә генә сораулар әзерләгән идем. Ул сорауларга сезгә тиз генә артык озак уйламыйча җавап бирергә кирәк булачак. Бу сораулар инде Лилиягә кагылышлы. Лилиянең кичкенә вакытыннан алып, сез аларга җавап бирәсез дип уйлыйм. 5 секунд эчендә җавап бирергә кирәк булыр. Әйдәгез, башлап карыйк әле. Лилия туганда ничә килограмм иде икән? Ул 4 кило 100 грамм. Беренче тапкыр Лилияны күргәч, менә нәрсә уйлап куйдыгыз икән? Хәтерегездәдер. Беренче тапкыр күргәч дип, менә кыз туды дигәч, үзем ятам, шатлыгымнан җыладым. Лилияның беренче сүзе нинди иде? Хәзер хәтерләмим инде. София? София түгел. Точно, 6 айлыгы әле ул вакытта. Шушлай тишен кашый да кашый инде. Кызым, кышытамын дигәч. Кышта? Беренче сүзе кышыта. Беренче икелесен алып кайткан чагы исегездәме? Качан алып кайтты икән? 2 алдыңмы соң син? Алар үскәчрәк булгандыр инде, бәләкәй чакта. Яшереп тә калдыргандыр. Никеләр. Классларда 2-ләр olmadı инде ул вакытта. Ничә алтын барсыны бар икән Лилиядә? Алтын барсы берәү. Лилияның иң беренче җыры нинди иде икән? Минем мамадышым дигән җыр бар иде. И анасан эх дускаем киләле дигән җырларны шунда җырлаган и шунда яздырып талган иде. Әле кассетада запислары бар. Концертка килсәгендә иң беренче җыры 6 яшьтә Шомабас дигән җырны башкарган иде. Һәм инде соңгы сорау, Лилия сезгә соңгы тапкыр яратам дип качан әйтте икән? Менә бүген әйтте. Сиңа да берничә сорау бар, алар күп түгел. Лилия, әйдә тиз генә. Әниең ничә яшьтән җырлый башлаган? Кичкенәдән бирле мәктәптән соң. Җавап. Мәктәптә булсын ди. Мәктәптә ничәнче класс якынча? Беренче. Ярар, беренче класс. Иң популяр җыры синеңчә? София, карале, алда гомер бар әле. Әтиң белән качан кавышканнар, гаилә кырып җибәргәннәр исеңдәме? 21 март, елын хәзер әйтә алмыйм. Әниеңнең иң яраткан җыры, үзенә ошаган җыры нинди икән? Минем уйлавымча, ул менә без аны икәүдә җырлыйбыз инде, яшьселәр җирдә бар әле дип атала, Гүзәлия иҗат итте аны, композитор Флёра Шарипова сүзләренә ул шундый оптимистик рухта. Минем уйлавымча, күңеленә бик хуш килә дип уйлыйм. Шулай дип сизәм. Гөләнә апаның кумирлары кемнәр иде икән? Менә бу менә иң олы яшьтәге теге элеккеге җырчыларны әйтмәм, менә хәзерге заманадан ул гомумән Америка җырчысы Адам Ландер дигән ул. Бер заман әни бик яшь карый иде American Idol дигән конкурсны, ул шунда җиңеп чыкты. Нык әйбәт җырлый, шәп җырлый. Шуңа күрә әни шуны ишеткән сайын, карале, шәп җырлый бит дип әйтеп куя. Шуңа күрә кумиры дип шутлыйм мин аны. Һәм Гөләнә апаның иң яраткан телеканалы нинди икән? Менә TMTV карый инде ул, әлбәттә, татарча каналлардан калганын сораганда юк. Менә TMTV караган беләм, чөнки миндә тап журналы баргач, әлбәттә, мине дә күзәтеп бара. Калганнарын әйтә алмыйм, бәлки яңалыклар карыйдыр кайсыдыр каналдан. Менә бу сораудан соң минем әлбәттә сорыйсым килә. Гөләнә апа, сез Лилиягә тәнкыйть яудырасызмы икән? Менә булай итәргә кирәкме иде бит сиңа кызым? Менә башка төрлерәк итсәң яхшырак була иде. Яисә кызым барысы да яхшы, барысы да нормально дип әйтәсез генәме? Әйткәлим. Тәнкыйтьләмеши булмый, әзрәк кирәк. Әнинең тәҗрибәсе күп, һәм ул миңа күп киңәшләр бирә ала. Әлбәттә, мин кайвакыт колак салам аның әйткән әйберләренә.
Шуңа күрә бер дә үпкәләмим. Бу нормаль әйбер безнең тормышта. Үзеңнең фикерләреңне, үзеңнең хисләреңне әниеңә җиткерсәң була безнең телекраннар каршында. Әни, әлбәттә, мин сине бик яратам, хөрмәт итәм. Бик баналь ишетелсә дә бу сүзләр, мин күп әйберне теге тышка чыгарырга яратмыйм, ул минем эштә, мин аны яки әнигә шул теге язып җибәрә алам. Инде уйлыйм, әни минем ул фикерләрне үзе тоя, белә. Шуңа күрә һәр кеше дә үз әниен хөрмәт итәргә тиеш, булышырга. Безнең чөнки алар газизләрбез. Шуңа күрә әниләрегезне яратыгыз, дуслар. Гел шатландырып, елмайдырып торырга тырышыгыз. Дуслар, инде менә шушы позитив мизгелдә Хәйруллиналар гаиләсе белән без саубуллашырбыз. Әйтер сүзләрегез калдымы алай булай? Әниләр көнендә инде барлык әниләрне чын күңелдән котлыйбыз. Бәхетле булып яшәсеннәр, кадерле булып яшәсеннәр. Һәм концертларга йөрсеннәр. Шулай бер-берегезне аңлап, бер-берегез белән матур мөнәсәбәттә яшәргәсен. Хәйруллиналар белән саубуллашабыз. Жаның нур белән тулса, йөрәктә сөю булса, бу тормыш җмах булып күренә.